Дәресебезнең практик өлешенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен чишегез. Дөрес җавап. Сабакта урнашуы буенча оч бере, ян бере, куен береләре була. Яфрак мозаикасы дип, яфракларның бер-берсенә кояш нурларын капламыйча урнашуын атыйлар. Яфраклары каршыдаш урнашкан үсемлекләр: корыч агач, аю баланы, сирень, йылдызак. Икенче бирем. Яфракларның урнашуы дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны табыгыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Вегетатив бәбәкнең төп функциясе. Үсеп утырган вегетатив бәбәкләрнең төп функциясе углекислый газ һәм судан, кояш энергиясе тәэсирендә органик матдәләр барлыкка китерү. Бу процессны үсемлекләрнең һавадан туклануы дип атыйлар. Бу процесста төп хезмәтне бәбәктәге яфраклар башкара. Һавадагы бик аз гына микъдарда булган, якынча 0,3% углекислый газны йоту һәм бигрәк тә кояш энергиясын тоту өчен үсемлекнең җир өсте органнары тулаем зур өслек тәшкил итәргә тиеш. Бәбәкнең катлаулы төзелеше әнә шуның белән аңлатыла. Бишенче бирем. Мәсьәләне чишегез.
Үсемлекләр ел сайын атмосфера һавасына 145 миллиард тонна кислород бөлеп чыгара. Моның 80% диңгез су үсемнәренә һәм нибары 20% гына җир өсте үсемлекләренә туры килә. А. Диңгез су үсемнәре һәм җир өсте үсемлекләре бер ел эчендә бөлеп чыгарган кислород массасын табыгыз. Әлеге процесс ничек атала? Б. Үсемлекләрнең һавадан туклануы. Фотосинтез вакытында органик матдә крахмал синтезлануы билгеле. Моның өчен кояш энергиясе, димәк, яктылык таләп ителә. Ничек итеп тулысынча җир астында булган бәрәңге бүлбәләрендә крахмал барлыкка килә икән? В. Су һәм башка матдәләрнең сабак буенча хәрәкәтен исбатлаучы тәҗрибә тәкъдим итегез. Шишу. А. Диңгез су үсемнәре һәр ел сайын 116 миллиард тонна, ә җир өсте үсемлекләре нибары 29 миллиард тонна кислород бөлеп чыгара. Бу процесс фотосинтез дип атала. Б. Яфракларда барлыкка килгән органик матдә крахмал үткәргеч тукыма күзәнәкләре юкәрнең иләк сыман көпшәләре буйлап аска таба хәрәкәт итә һәм бүлбәләрдә туплана. В. Мәсәлән, кисеп алынган сабакны төсле буяу эремәсенә салсак, берникадәр вакыттан соң үткәргеч каналлар шушы буяу төсенә керәчәк. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Түбәндәге рәсемнәрдәге сабак формаларын атагыз. Мондый сабак формалары тагы нинди үсемлекләрдә була? Мисаллар китерегез. Шулай итеп, без үсемлекнең икенче вегетатив органы бәбәк һәм бөреләр белән таныштык. Аларга гомуми күзәтү ясадык. Ә киләсе дәрестә безне сабакның төзелешен өйрәнергә багышларбыз. Сау булыгыз.